Demek biz Tokay turunda silahşöbüzünü devam etemiz. İyisen bu. Ay, bugün gün saltınca. Tokay bizning için cansız taşsın kim. O bizning ko'ngillerde bir nindi duygu da uyatmıyor. Менә мин Tokay dedim. O sizga tesir ettimi? Yok. Ya. Tokay şınlap da bulganmı, әллә юкмы дип сорарга да вакыттырмы гай? Шулuk сұрауыны өткен zaman turunda da бергенім. Бұған мол әлде yok. Чынлап та. Yok bir de ötken zaman. Кайда ул? Күрсәтегез аны миңа. Менә ул. Нәрсә соң ул? Элеккеге Болгар номерлары. Биредә кайчандыр Тукай яшәгән. Бұлғар? Андый шәһәр дә бар. Бар. Бу кунакханә. Әкрен булыгыз, сак булыгыз. Таптап китүләре бар. Монда урам аша чыгарга ярамый. Әйдә, рәшми тынмый гына минем арттан атлагыз. Бәлки бүген төшермәбез, Менә сиңа нә? Бу съемканы оештыруга күпме кан түккәнемне беләсеңме син? Алмашсыңмы? Шулай итеп, Тукай турында без ниләр беләбез инде? Ул Шүрәле поэмасын язган. Андый балетта бар әле. Хикмәт тә шунда. Балеттан ары ерак китә алмыйсыз шул. Бар әле кая бара ул? Күзе чыкканмы әллә? Hey, абзый! Карабрак киргә кирәк, йомай. Димәк ки, безнең планда берничә очрашу билгеләнгән. Барып чыгар дип уйлыйсыңмы? Әлбәттә. Шуны эшләсәк, дүрт ягыбыз кыйбла. Гафу итегез, Фатих әфәнде, без сезгә микрофон кидерәбез. Рәхим итегез. Рәхмәт. О, біраз утын алсағыз, артық яқты. Рәхмәт. Камераны қозғатмағыз. Камераны орнына қойығыз дейм. Барсыз әзірме? Тәк, башладық. Вафатына бір күн қала Тукай миңа хат жіберді. Анда ул бұрынғы Болгар манарасына язылған бәйтіне искә төшереп, үзенә җибәруен сорады. Бәйтнең эчтәлеге нидән гыйбарәт? Әлбәттә, дөньяның фанилыгы турында. Үлем ул бер капкадыр, һәркем анда керер. Без бу дөньяда кунак кына. Син шулай уйлыйсыңмы? Тукай икеләтә кунак. Чөнки бөтен гомерен кеше почмакларында кунакханәләрдә үткәрә. Син аның шулай булуына ышанасыңмы? Нәкъ шулай булган диләр бит. Болгар номерлары 20-нче гасыр башында культура үзәге булган. Биредә алдынгы карашлы газета редакцияләре урнашкан. Биредә үзгә бер тормыш, кунакханә тормышы кайнаган. Дөресен әйткәндә, бу дөнья кунакханә, тормыш, сәяхәт. Син аның шулай булуына ышанасыңмы? Нәкъ шулай булган диләр бит. Ассаламу алейкум. Ой! Ай! Бар әле, күзгә нәрсәдер кірді, шайтан алғыры. Үткәннәргә ул кадәр җентекләп карамаска иде. Бар әле,
Күзіме нәрсе кірді екен. Берни дә юк. Хәзер бетә ул. Без барыбыз да кунаклар. Вакытлыча гына тукталган узгынчылар. Без кунаклар гына. Кунаклар гына. İbrahim Efendi bu işle oldu. Гонорарымны алмыйчы мин моннан бер кайда китмим. Тұрыңыз İbrahim Efendi. Әфәнде, торыгыз инде, сезгә бер дә килеш. İbrahim Efendi тұрыңыз. Ғафу итегез, ялгыштым. Безнең герой турында тагын ниләр мәгълүм? Пушкинга табынуы мәгълүм. Қарағыз әлі, нәрсе таптым. Бу очраклы хәл дип уйлыйсыңмы? Biz kızga alıp geldik. Мин сорамадым. Хуҗа sizde калдырырга кушты. Сіз ялгышмадыңызмы? Бу кызгы чынлап та миңамы? Внял я небо содрогание, и горни ангелов полет, и гад морских подводный ход, и дольние лозы прозябанье. И он к устам моим приник, и вырвал грешный мой язык, и празднословный, и лукавый, и жалом мудрые змеи в уста замерзшие мои вложил десницею кровавой. Бу нинди ишек? Белмим, бәлки ачаргадыр. Исәнмесез? Хәлләрегез ничек? Син нәрсә жүләрме әллә? Ул бит татарча аңламый. Александр Сергеевич, извините, что отнимаем у вас время.
Времени-то у меня как раз предостаточно. Как вы себя чувствуете, Александр Сергеевич? Чудесно. Было бы странно, если я чувствовал себя иначе, верно? А когда вы познакомились с Тукаем? Сейчас вспомню. В апреле 1913-го. Ну и как он вам? Я испытываю истинное удовольствие от бесед с этим молодым человеком. Сашенька, когда мы переедем в хорошую гостиницу? Извините ее, пожалуйста. А как вы думаете, жизнь – это гостиница? Безусловно. А где же дом? Дом. О, язык родной, певучий, о, родительская речь. Что еще на свете знал я? Что еще сумел сберечь? Еңелек бұтел білән, әнкәм бишіктә киләгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. О, язык мой, мы навечно неразлучные друзья. С детства мне понятна радость и печаль твоя. О, язык мой, как молился я сердечно в первый раз. Господи, шептал, помилуй, мать с отцом, помилуй нас. Тукай бит ул җирдә сөйрәлүче түгел, күкләрдә йөзүче. Җир аның өчен тар булган. Нәрсә бу? Кош мәете. Күз салыгыз әле, алар монда шактый. Эште дөнья читлегеннән тарсынып күңелем кыша. Менә тагын берәү. Ağzında tişim yok, ile min zereyim. Kim olmadı tağın? Min artığı Нәрсә күрдем бу җиһанда? Ни бетердем? Уйласам, алдыма чын из вә юлдан читкә тайганым килә. Җырлыймын. Ләкин җырымнан файда бармы халкыма? Бер мәлектән яки шайтаннанмы илһамым килә? Бу юлларда Тукай үзенә карата артык таләпчән. Тукай үзен һәр вакыт күбрәк эшләргә тиешмен дип саный иде. Аракы эшкәли идегезме? Хәмер. Безгә ят нәрсә түгел иде ул, ләкин аның хикмәте бар. Җәмгыятькә протест йөзеннән эшли идек без аны. Ортодоксаль карашлы мөселманнарның ачуын китерү безгә кызык иде. Шуңа күрә аракы шу, папирос тарту, озын чәч. Ата белән балалар арасында бәрелеш ул бит мәңгелек. Ләкин ул безне бар иде. Әгәр дә протест булмаса, без булыр идек микән? Чынлыкта без уйлаганнан катлаулырак икән. Димәк, Тукайны сәрхуш дип атаучылар хаклы түгелләр? Сәрхушлар уйлап чыгарган әкият. Тагын шунысы да билгеле. Кайберәүләр Тукайны бик үк энәмәгәннәр. Нишләп? Талантлы булган өчен. Шуның өстенә Тукай телгә дә бик усал булган. Шуңа күрә дошманнары буарлык. Шагыйрь турында сөйләгәндә, аның исеме тирәсендә хатын-кызлар да пәйда була. Ә менә Тукай аерым очрак. Хатын-кызлар белән аның эш пешми. Әллә берәр проблемасы булганмы? Сул күзенә ак төшүне ул каргыш мөһере дип атый. Шуны сәбәп итеп хатын-кызлар белән очрашудан кача. Кыскасы, тормыш бәйрәмендә аңа урын табылмаган.
Ә ул кемне дә булса яратканмы? Яраткан, тик сөйгәненә яратуын белдермәгән. Аның яратам дип әйтүен көттегезме? Әйе. Ниһаять бу юлы әйтер дип һәр очрашкан сайын көтә идем. Әмма кызганычка каршы теләгем тормышка ашмады. Насыйп булмады. Ә сез үзегез аңа мәхәббәтегезне белдерергә теләмәдегезме? Теләдем. 1913 елның мартында инде гомре төгәлләнеп килгән көннәрдә мин аңа яратуымны әйтергә дип шифаханәгә килдем. Тик ул кабул итмәде. Ни өчен? Бәлки үзенең авыру кыяфәтен күрсәтәсе килмәгәндер. Инде үләренә берничә көн генә калган иде. Бер уйлаганда, әллә ни югалтыр нәрсә дә юк кебек бит инде. Без тормышта күбрәк тиешле эшләр урынына тиешсезләрен эшлибез. Кунакханәдән кунакханәгә йөри-йөри, үз оябызны кыра алмыйбыз. Тыңлагыз әле. Үләренә берничә көн кала ул булай дип яза. Чыннарым ялган, суларым төтен икән, мәхсумнәрем бер җәһәннәмгә дип өйгән утын икән. Әйтерсең лә ул үз-үзен җәһәннәм утында янарга мәҗбүр иткән. Я Хода, үз-үзеңне шулай газапларга ярый микән соң? Шагыйрь кешелек дөньясының бар гаебен үз өстенә ала. Безнең бүлмәләр күрше иде. Көннәрнең берендә ул минем бүлмәгә керде дә сүз башлады. Бүлмәмә ниндидер тупас балыклар кергән ди. Шулардан качып бирегә кердем. Уйлыйсы нәрсәләр күп, уйларга бирмиләр. Минем ише авыруның шунсы яхшы. Сау чакта уйлап бетермәгән нәрсәләрне менә хәзер уйлап бетереп була ди. Бардым инде. Кайда актыр мавкыйфым, җилкенәмен, бер басарга өч басам. Без барыбыз да кунаклар, кунаклар. Ничек уйлыйсыз, сез аңа ярдәм итә ала идегезме? Әлбәттә. Ул вакытта аның янында булмавым өчен үземне гомерем буе битәрләп яшим. Инде үлем түшәгендә ятканда ул булай дип яза. Эй, җир йөзендәге төрек баласы, син кем генә булсаң да, инде мин сине өемә кертергә оялмыйм. Өй дигәне нәрсә була инде? Шигырьләре әлбәттә. Минем белән хушлашырга кергәндә аның йөзендә сабыйлар чарак шатлык бар иде. Мин аңарга тиз терелеп чык, тиз күрешик дидем. Ә ул юк. Тиз күрешмик, син озаграк яшә диде.
Гафу итегез, соңгы сорау. Сез үзегезне ничек хис итәсез? Анысы сезгә нәрсәгә? Реаль булмаган затларның хәл-әхвәлләрен белү кызык ич. Кадерлем, без сезгә караганда күпкә реальрак затлар. Бүгенгә булды. Ниһаять өйгә. Берни дә онытылмадымы? Син аның ни әйткәнен ишеттеңме? Имеш алар безгә караганда реальрәк. Ул нәрсәне күз алдында тоткан? Менә монысын инде икенче юлы үзең сорарсың, әме? Кайчан ул икенче юлы? Үзең дә беләсең. О, минем оегым йыртылган. Бүген футбол сагат ничәдә? 19:30-да. Thank you.